Ер йөзендәге иң кадерле кешебез, тормыш иптәшем, атайым, карт атайым, ярдам карт Мөхәммәд улы Аманязов 7 август көне үзенең 70 яшьлек гомер байрамын билдәләй. Кадерле без Орынбур өлкәһенең Воздвиженка авылында туып үсә. Бала сагы, үсмер елдары Йәнсура районының Абзан авылында үтә. Артабан инде уны тормыш елдәре Күгәрсен районының Исем авылына алып килә. Бүгенге көндә кадерле без хаклы ялда. Бар гомерен совхозда тракторист булып эшләүгә багышланы. Хәзер инде хезмәтенең йемештәрен татып, якындарының хөрмәтенә төренеп, һәр яңа көнгә куанып яшәй. Кадерле әсәебез Асия Хөснулла кызы менән 45 ел кулга-кул тотынышып тормыш көтәләр. Уңган, тыңгыһыз, хәстәрлекле, сабыр йөрәкле кадерле кешебезгә какшамасныклы һаулык, бәхет, уңыштар, балаларының изгелеген, шатлык куаныстарын күреп, бәрәкәтле, имен тормышта озын гомер кисереүен теләйбез. Иртәләрең кояшлы, көндәрең аяз, уйларың якты, күңелең тыныс булһын. Мәрхәмәтле йөрәгең ару-талу белмәһен. Без һине бик яратабыз, атай. Кадерле әсәебез менән тагы озак елдар туган йортыбызның йылыһын хаклап, тормышыбызга ямь өстәп яшәгез. Хөрмәтле ярдам карт Мөхәммәд улы, кызыгыз Айгөл, янсәрегез Гөлназ изге теләктәрен, рәхмәт сүзләрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызды үтенәләр. Рәхим итеп тыңлагыз. Юбилейгыз котлы булһын. Был дөньялар ике килмәй белгән, кадерләрен белеп калайым. Ягымлылар атай әсәйләрнең бөеклеген инде аңлайым. Рәхмәтемне yırlar yırım barında Məğib çatlıq elige diləyim Rəxmət elige atay əsəyim Diləklərim fatihalar yırlar yırım barında Məğib çatlıq elige diləyim Rəxmət elige atay əsəyim Rəxmətimdə qabul edəgəm Helgə yırlar yırım barında Məğib çatlıq elige diləyim Rəxmət elige atay əsəyim Rəxmətimdə yırlar yırım barında
Рәхмәтелгә атай әсәем Рәхмәтелгә атай әсәем